Һәр кемнең тормышында иң изге кеше ул әни. Шын күңелдән безне яратучы, бердән-бер кеше дә әни. Ялгышларыбызны, хаталарыбызны һәр даим гафу итүче, кичерә белүче, иң ылы йөрәкле дә әни ул. Ничә яшебезгә җитсәк тә, безне сабый бала кебек кайгыртып, безнең өчен ут йотып яшәүче дә әни. Дөньяга аваз салуга ук ул безне җил яңгырдан саклап үстерә, олы тормыш юлына әзерли, акыллы киңәшләре белән ярдәм итеп тора. Шундый иң олы күңелле кешебезне Урта Терешка авылында гомер кичерүче сөекле әниебез Абдряева Кәмилә Касым кызын 65 яшьлек матур юбилее белән котлыйсыбыз килә, дип язалар тапшыруыбызга кызы Лилия, кияве Ринат, оныклары Лиана һәм Мәрьям, улы Марс, килене Эльвира, оныклары Ралина һәм Азалия, туганнары, кода-кодагылары Сызрань, Самара, Малыклы, Урта Терешка, Зеленая авылларыннан килгән бар теләкләрне дә укып китәм. Безнең өчен бик кадерле булган хөрмәтле әниебез, сине матур бәйрәмең белән чын йөрәктән тәбрик итәбез. Якты йөзле, киң күңелле, игелекле булуың белән син барыбызны да үзеңә тартып торасың. Тырыш һәм тәвәккәл, сабыр, батыр йөрәкле син әни. Тормышның матур якларын гына күрергә тырышып, бер кайчан да зарлануны, уфтануны белмичә, сагыш-моңга бирешмичә, яшәүне яратып, тирә-юньдәгеләрне хөрмәт итеп яши беләсең. Син безнең барыбыз өчен дә үрнәк. Шундый гади, эчкерсез, ачык күңелле булып киләчәктә дә кал. Алдагы көннәрдә дә тормышыбызга ямь өстәп, авырмый, кайгы-хәсрәт күрми, балаларыңның, оныкларыңның, туганнарыңның янәшәсендә бәрәкәтле гомер итүеңне телибез. Көннәрең шатлык белән үтсен, гомер юлларың озын булсын. Әни сүзе иң изге сүз, иң кадерле, иң гүзәл, иң газиз кеше дөньяда, ягымлы, назлы күзләр. Куркынычлар да янамый әни янда булганда, бары әни сузар кулын син ялгыш абынганда. Иң тәмлесен, иң татлысын ул бирер бүлеп сиңа, баласы тук булса гына куанып торышуңа. Фәрештәдәй саклап йөрер, гомер биргән ул әни. Үсеп буйга җиткәч бала ул аңа һаман әни. Әниебез, хезмәтләрең өчен һәр вакытта алдынгы урынны яуладың. Гаилә бәхете өчен армый-талмый эшләдең син, артта калмадың. Безнең балачаклар матур үтте, пар канатлар безне саклады. Ата-ана назлы безне баккан җил-давыллардан да яклады. Без бурычлы сиңа гомер буе, кулдан килгәннәрен эшләрбез. Син булганда әле без балалар, синнән алып яшик көчләрбез. Туган көнең котлы булсын әнкәй, бүләк итеп бирәм җылымны. Кояш гомере телибез без сиңа, кабул итеп ал син җырымны. Хөрмәтле Кәмилә Касымовна барлык изге теләкләргә дә ихлас күңелдән кушылып, бүләккә матур җыр юллыйбыз. Бәхетле булыгыз. Гомерләр, усада күпме гомерләр, югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарым, исеңдә күңелеңдә, бер атлы хатирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз.
Bagında yaşa şadlıkka күмелеп Tağın da Feriştəgə tüm güzel zat Bizning üçün gururlu Sıqlandıra barımızны Sində bulğan sabırlıq Tiləklərinin motorların Ataq sina yolibız Ulu hürmet hissi bilən Əniyim seni zorlayız Tiləklərinin motorların Ataq sina yolibız Ulu hürmet hissi bilən Əniyim seni zorlayız Bulgan diktadirli Sin bizga Parlı jırlı ömürlerde Жетші әнiyim sen yüzge Юбилейim Менә бүген Узган күпме Гөмерләр Узса да күпме